Эфирда хабарлар программасы исенсіз, студияда Адилия Бірханова. Шығарылышының мұхим темалары турында қысқаша. Район башлығы журналистлар белән очрашты. Зейді жеңіл машина балек булмаган баланы бәрдірі. Район башлығы Разиф Кәримов Зей телевидениесі район газеталары журналистлары белән очрашып, махсус хәрби операция сезонысына бару турында сөйләде. Безнең район хәрбиләре белән очрашулары хакында әйтеп узды. Толырак киләсе сюжетта. Исән-сау барып кайттык, батыр егетләребез белән очраштык дип сүзен башлады район башлыгы журналистлар белән узган очрашуда. Исегезгә төшерәбез, июль ахырында СВО зонасына зәйлеләр чираттагы гуманитар ярдәмне әзерләп җибәрде. Йөкне башында Разиф Кәримов торган делегация узата барды. Без инде менә 8 җирдә туктадык, үзебезнең белән алып барган әйберләрне, күчтәнәчләрне калдырдык, 20 тонна благотворительный шул ярдәм алып барган идек. Аның 600-і һәр кешегә үзенә пофамильный язылган шундай коробкалар белән, оларның туганнарыннан, семьяларыннан. И бүген көндә служба өчен нәрсә кирәк, шуларны да алып бардык. Анда генераторлар, анда инде нәрсә генә юк, көрөктән башлап, значит, кадакка хәтле менә үзләре нинди сораулар безгә яздырганнар, шуларны үтәп бөтенсен эшләп кайттык. Азык-төлек башка кирәк-яраклардан кала район газеталары балалар язган хатларны туганнары җибәргән исемле посылкаларны алып бардылар. Шуларны алганнан соң берничә сәгатькә булса да өйләренә кайтып килгәндәй булдылар алар ди район башлыгы. Зей егетләренең җаваплы вазифаларда булуларында билгеләп үтте ул. Махсус хәрби операция башланганнан бирле зәйлеләр барсын да эшләргә тырыша. Өлешчә мобилизация буенча планны үтәп, кирәк кадәр егетләр махсус хәрби операциягә җибәрелде. Бүген көндә алар менә бөтен фронтның барышы безнең инде шул 1200-1300 километр булса, алар инде менә шул 7-8 точкада, ноктада үзләре шулай беренче көннәрдән бирле хәрби службаларын алып баралар. Командирлар әйтүенчә инде зәйлеләр тырыш, алар куркуны белми торган җегетләр. Һәркемнең үз фронты, егетләргә ярдәм итәр өчен изге күңелле зәйлеләр бар көчен куя. Маскировка шелтәрләре үрәләр, коры душлар токмаш кисеп, коры ашлар әзерлиләр. Барсы да җиңү өчен, барсы да фронт өчен. Район кырларында кызу урак исте бара, барлык уңышның яртысыннан артыгы җыеп алынган инде. Авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүмат буенча киләсе видео язмада таныштырабыз. Районыбыз басу кырларында ертәнге сәгатьләрдән алып төнгә кадәр комбайннар гөрелтесе тынып тормый, көннең һәр минуты исәптә. Хуҗалыклар урак темпларын арттыра баралар. Зей авыл хуҗалык һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча 60% урып җыю башкарылган. Уртача уңыш гектарыннан 30,3 центнер чыга. Зей һәм Зей шикәр агрофирмаларында уңыш куандыра, биредә уңдырышлылык гектарыннан уртача 33-34 центнерларын тәшкил итә. Игенчеләр көзге бодай белән арыш культураларын җыюны төгәлли. Бүгенге көндә борчак белән арпа суктыралар. Ашлык урган районыбыз комбайнчыларына алтынга дин көннәрнең һәр минуты да кадерле. Уңыш куандыра, комбайн гына ватылмасын, эшләүнең бернинди авырлыгы юк диялар. Кеше Зейнең яшьлек без сарае тирәсендә юл һәлакәте була. Җиңел машина юлны чыгып баручы җәяүле баланы бәрдерә. Ел башыннан балалар катнашында булган бу 4нче очрак инде. Аларда 6 сабый зыян күрә дип хәбәр итә район ЮХИДИ идарәсе. 7 август көнне ертәнге сәгать 10 тирәсендә шәһәрнең Җиңү проспектында балик булмаган баланы машина бәрдерә. Кыз бала юлны тиешле кагыйдәләр буенча велосипедына утырып түгел, этеп чыга. 83 яшьлек машина йөртүче сүзләренә караганда, алда туктап торган транспорт аркасында ул юлны чыгып баручы җәяүлене күрми. Бәхеткә 8 яшьлек бала җитди җәрәхәтләнми. Медицина тикшерү узу өчен аны Яршалы дәваханәсенә озаталар. Атна дәвамында Татарстан юлларында мотоцикл профилактик чарасы бара. Юл инспекторлары мототранспорт йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүләрен тикшерәчәк. 7 августтан 13-не кадәр республика территориясендә мотоцикл белән идарә итүчеләр игътибарга алына. Агымдагы ел башыннан Татарстан юлларында мотоциклчылар катнашында 70 юл транспорт һәлакәте, мопедлар һәм шундый техника катнашында 20 авария теркәлгән. Әлеге операция буенча инспекторлар мототранспорт йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуны тикшерәләр. Шулай ук саклану киемнәре кулланырга һәм куркынычсызлык чараларын күрергә кирәклеген исәпкә алалар. Автоинспекторлар балалар һәм яшь үсмерләрнең мондый транспорт
туры белән идарә итү итмәвен тикшерәчәк. Балаларның яшенә, йөртү хокукы һәм транспорт белән идарә итү күнекмәләре булуга игътибар итәргә кирәклеген искәртәләр. Язгы чакырылышта чираттагы армия сафларына китүчеләр Әстерхан өлкәсенең Знаменск шәһәре хәрби частена эләкте. Знаменск шәһәре хәрби часты белән дистә еллап хезмәттәшлек итә. Бу елда хәрби комиссар Айрат Галимҗанов җитәкчелегендәге делегациясе бу шәһәрдә булып солдатларның хәрби онт кабул итү тантанасында катнашты. Зәйдән 10 егет хәрби онт кабул итте. Бу мөһим чарада егетләрнең туганнары, якыннары катнашты. Мондый хезмәттәшлек якташларыбызның хәрби хезмәт шартларына күзәтчелек итү мөмкинлеге бирә, егетләрнең армиягә бару теләген арттыра. Зей волонтерлары фронт өчен ярдәм итүләрен дәвам итәләр. Узган ел ахырында без хәрбиләр өчен җылы оек башлар бәйләүчеләр турында сөйләгән идек. Җәй көне бу эш беразга тынып торды. Хәзер эссе булса да, салкын кышка күп калмады. Зейнең әби апалары янәдән оек башлар бәйләүне дәвам итәләр. Есть некоторые требования к носкам. Ребята, потому что носят носки под берцами, и они должны быть не толстые. Махсус хәрби операция игълан ителгәннән соң шәһәрдәшебез Наталья Зиннурова беренчеләрдән булып егетләр өчен оек башлар бәйләүне башлап җибәрде. Аның тәкъдименә бик күп авыл җирлекләре Зәйдә яшәүчеләр кушылды. Шулай итеп, изге күңелле волонтерлар фронтка сөйге спар оек башы затты. Җәйге көннәрдә туктап торган эшне хәзер яңадан башлыйлар, тик аларга материал җитми, йон сатып алу өчен акча кирәк. Оек баш бәйләүчеләр мәрхәмәтле зәйлеләргә мөрәҗәгать итә. Салкыннар башланганчы бер партия җылы оек баш бияле җибәрергә планлаштыралар. Ярдәм итәргә теләүчеләр булса, Наталья Зиннурова белән социаль шелтәрләр аша элемтәгә керергә мөмкин. 2024 елның беренче ярты еллыгы өчен матбугат басмаларына язылу бәясе арта. Шуңа күрә Зәйф уклары һәм Новый Зай газеталарын яратып укучыларны почта бүлекләре аша элекке бәядән язылып калырга чакырабыз. Бу мөмкинлек бары тик 31 августка кадәр генә бирелә. 1 сентябрьдән почта бүлекләре аша язылу бәясе кыйммәтрәк булачак. Район газеталары һәр зәйлегә иң якын торучы мәгълүмат чарасы. Газета битләрендә туган төбәк тормышы, аның кешеләре турында укып белергә мөмкин. Хезмәт алдынгылары кызыклы һәм катлаулы язмышлы геройлар белән танышырсыз. Алар барысы да газета битләрендә, шулай ук сайтта һәм социаль шелтәр төркемнәрендә чагылыш таба. Шуның белән бүгенге хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез яңалыклар сайтыннан таныша аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.